Мен де айтканым, тамашачы, әлбәттә, безнең җыр, музыка, комедияларны ярата дип. Менә җыр, музыка турында әйткәндә мин берәй-бергә игътибар итүне сорыйм. Чыннан да, Сәлих абый Сәйдәшев, Кәрим Тинчурин безгә шундый зур үрнәкләр калдырганнар. Менә ул Карык Зәңгәшәрне, Сүнгән йолдызларны, Казан сөйлисен. Гомумән, шул хәтле зур биеклеккә күтәрелгән булган музыкаль драма. Алар менә шушы музыкаль драманың мәгънәсен ачып, тамашачыны театрны карарга өйрәткәннәр. Ләкин нишлисең? Менә шундый чын талантлар булып, Сәлих абыйлар күк, Тинчуриннар күк талантлы кешеләр килеп, шушы жанрны күтәреп алсалар иде. Чөнки менә ул күтәреп алсалар шушы драма жанрын, музыкаль драма жанрын, ул вакытта театр бөтенләй икенче төрле ачылачак иде. Ләкин берәй-берне карарга кирәк, классик әсәрләрне, музыкаль әсәрләрне, аларны үзгәртергә кирәкми. Алар үзләрендә шундый зур көч, әгәр дә син куясың икән, уйныйсың икән, син ышан, бу әйберләр мәңгегә калачак, синнән башка да. Һәм шушы әсәрнең мәгънәсен ачарга тырыш. Бүгенге көн алымы белән, менә бүгенге көн алымы белән эшләсәң, ләкин үзгәртмә. Ул мәңгелек калган әйбер. Чөнки тамашачы да аңа күнеккән. Гомумән, менә чит илләрнең урысларның карыйк, Малый театрдагы спектакльләрен. Алар куйган спектакльләр бит ничек барган ничә йөз еллар шул көй бара. Ләкин уеннарында үзгәрә, сүз дә юк. Декорациялар үзгәрә, итләр үзгәрә. Ләкин автор язган текстны аны үзгәртү мөмкин түгел. Менә шушы әйбергә бик нык таләпчәнлек белән карарга кирәк. Югыйсә яңача куябыз дип кай вакытта хилафлык килеп чыга. Менә мин шуны әйтмәкче булам да. Бу әйбергә бик зур игътибар кирәк, итәргә кирәк. Мин көтәм, кайчан менә шундый бер талантлы композитор белән талантлы драматург килеп чыгып, шушы Сәлих абыйлар үстергән, күтәреп чыккан, ачкан жанрны дәвам итүчеләр табылсын иде.